У каждого из нас есть своя цель, свое предназначение и свой путь. На нем мы сталкиваемся с испытаниями, которые позже назовем своими победами, и с другими людьми, которых назовем своими друзьями. Төрле телләрдә сөйләшүебезгә карамастан, бер-беребезне бик яхшы аңлыйбыз, хәтта сүзләр дә кирәкми. Уйларыбыз, шөгыльләребез, максатларыбыз теләктәшләр табарга ярдәм итә. Һәм барчасы берләшкәч, әлегәчә күрелмәгән мөгъҗизалар хасил була. Мы каждый день открываем двери, за которыми нас ждут новые знакомства. Каждую минуту мы заново познаем этот мир, себя, свой народ и наше общее историческое прошлое. И охотно делимся своими открытиями с другими. Ведь только в дружбе между народами, взаимном уважении и поддержке наша общая сила. С днем народного единства! Халыклар бердәмлеге көне белән!